Ул кыз баланы көтмәгәндә дип тә әйтә алмыйм. Мин һәрвакытта тагын борчылып килдем. Миннән соң really яхшы-яхшы бала-чагалар калмас микәнни дип борчылып килдем. Шуңа күрә мин бер миңа студент кыз керде. Квартирама килде, торырга дип сорап. Безнең шуннан ниндидер мәхәббәт шикелле нәрсәләр булып киткәндер, миндә ничек булгандыр. Шул кыз белән сөйләштек тә, әйтәм, кызым, менә шулай-шулай бер кыз бала алып кайтасы иде. Ул хәйран гына уйланып җөрде инде. Ә сез никах укытып тордыгызмы? Никах укытып алдык без. Э, ул үзе әйтте, никахсыз. Ә, ул аннан соң әйтте. Шәһнур абый, никахсыз бит, ярамый бит. Дип әйттеләр, диде. Мин дә генә инде әйдәм әйтәм, никах укытып алабыз. Тиз генә монда Муллабыз бар иде, шуны чакырдык та, шунда никахны укып утып алдык та. Шуннан инде кызым әйтәм, бер балалы буласым килә минем. Миңа барыбер кызмы ул, малаймы ул. Мин инде әйтәм, хәзер 70-ләргә э, җитеп киләм бит инде. Әле ул вакытта миңа 70 түгел, миңа беренче июльдә генә 70 яшь тулды. Шуннан соң ул тагын шул, Ярар, абый, мин сезнең сүзләрегезне аңладым. Диеп, без инде кушылышып алдык. Әтисе генә әйтте, ярар, Шах, минем кызны обижать итмә генә, диде. Без шуннан инде гел бергәләшеп тора башладык. Баланың булганына каршы килмәделәр. Аның апасы гына каршы килде. Нишләп болай, ничә алай булды ул, нитмәде. Әйтәм, сез бит чакыргачтын килмәдегез, без бит никах укыттык. Качып посып булса да никах укыттым. Мин карт булырга карамастан, мин ул үземнең э, шундый динле булуымны мин тасвирладым. Кыз бала булып чыкты. Мин гомерем буе шул кыз баланы теләгән идем, кыз бала булды. Шуннан без кайтып киттек Казанга, Казаныма. Шунда бу кызның абыйсы да безне озатты, кияүләре дә безне озатты. Безнең өйгә кайтып җиттек. Все нормально. Кыз исән-сау, мин исән-сау, мине яраткан кыз тоже исән-сау. Шуннан киттек әкрен генә торабыз, тордык. Тагын нинди сүзләр кирәктер, белмим. Тордык рәхәтләнеп. Шуннан инде бу кыз бер җегетне яратып калганмы, миңа хәтлеме или миннән соңмы? Бу җегет килеп йөрде моның янына, бер-ике тапкыр килде. Бала булганда да килде. Бала булгач килде бит ул. Шуннан соң бу кыздан да сорамыйм, әйтәм, ничек булды бу туда-суда дип инде. Ярар, бу яңадан килделәр дә, икесе сөйләшкәннәр болар. Мин боларны кыш көне утырттым да бөтенесен шушы районнарына, теге җегетнең районына, авылларына алып кайтып киттем. Шуннан бу җегет бу булган кызны, миннән туган кызны хәзергәчә күрсәтми. Шуннан соң тагын ике бала тапты бу, бу кыз. Вә яшәп жаталар, рәхәтләнеп. Шуннан соң инде, әй, мәйтәм боларга бераз минем кыз да булды, тагын ике кызлары да булгач, кысылып йөрмәдем. Кайтыйммы дип сорадым ике-өч тапкыр. Кирәк түгел дип бәк каты акырды да, мин кайтмадым инде аннары. Менә сез үз кызыгызны күрәсе килүдән йөрәгегезгә инсульт та алгансыз, шулаймы? Мин шул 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 нилә э, шул кайгырулардан соң каты гына инсульт булды. Уң җагыма бик каты инсульт булды. Мин 2 ай больницада ятып чыктым. Сез ничек уйлыйсыз, Шах әфәнде? Менә әгәр дә инде ата-аналар аерылышса, ир белән хатын баланы ата кешегә күрсәтергә тиешме, әллә юкмы? Әгәр дә ген ул хатын-кыз шушы ясалган баласын, бергә булган хәлләр бит инде алар, күрсәтми икән, бу кешене мин һәрвакытта тагын Җәннәт капкалары янына да китермәс идем мин аны. Бик әшәке кеше була ул андый хатыннар. Күрсәтергә тиеш ул аны мужигына. Күрәсе килә. Өзгәләнеп күрәсе килә. Хәзер мәктәпкә баргандыр инде ул. Бик өзелеп күрәсем килә. Э, теге җегет бик каравыллап кычкыргач, килеп җөрмәк кирәк түгел кычкырган. Мин барганым юк, бармадым. Ни өчен бармадым? Просто ул кызны мин бик намуслы итеп санадым. Әгәр дә мин барсам, алар, может быть, аерылган да булырлар иде. Мин барып җөрмәдем. Шуңа күрә әйтәсе килгән нәрсәм шул. Әйбәт кенә торсыннар. Әйбәт кенә булсыннар. Әгәр дә инде хатын-кыз ирләрне бергә йоклап, бергә булып яшәгән урыннарыннан балаларын күрсәтмиләр икән, бу бик әшәке, адәми зат кыланмаслык эш. Күрсәтергә кирәк ул кешене. Менә, ну ул әйтмәсә дә була, бу синең әтиең дип. Әйтмәсен, но күрсәтсен. Кечкенә вакытта алар җүнләп сөйләшә дә белмиләр, ул шул вакытларда хотя бы күрсәтсен. Һәр вакытта ул бала карап калырга тиеш әтисенең йөзенә. Ул аны барыбер сораячак. Менә минем теге матур кыз, ике кыз тапты бит әле миннән соң. Әле ул кызлар өчәү булдылар хәзер. Минем кыз тегеләргә ошамаса, теге кызлар тегене әйтәчәк, син нишләп бердән безгә ошамаганың, икенче төрле булып туганың дип аны сораячаклар ул кызлар. Шуннан соң гына ул миннән туган бала әйтәчәк, әнисенә килеп сораячак. Әни, нишләп мине болай җәберлиләр? Миңа менә шулай дип әйтәләр бит. Бу сеңелләр минем. Бу бик, конечно, хәвефле, бик әшәке нәрсә. Башка минем әйтер сүзләр юк, минем просто бу сүзләрдән соң мин бик борчылдым, борчылам, борчылачакмын. Баламның, кызымның әнисе бик тәртипле кыз иде. Һәм кыз булып та калды ул. Без теге шалдый-малдый нәрсә уйламадык. Һәр вакытта тагын үзебезнең никах укыттык. Мин үземнең һәр вакытта тагын миңа әйтеп килгән әнинең, әтинең бөтен туганнан әйтеп килгән нәрсәләрен эшлә, э, әйберләрен эшләдем. Чакырдык, укыттык. Әле менә кеше буласын белмим. Хатын-кызларга әйтер идем. Шундый бер нәрсә генә. Яраткан җегетегезгә чыгыгыз. Ни өчен дисәгез, җегетләр җегетләр инде ул. Сез үзегез кодрәт бирмәсәгез җегетләргә, җегетләр бала ясый алмый. Бөтен 80 процент баланың барлык әйбәт булуы да, начар булуы да только анадан гына килә. Ә безнең сүз ул сүз түгел ул. Әйтү генә дип атала ул. Мин балаларга һәрберсенә теләп калыр идем ки, алар аналарын, аталарын бер итеп яшәсәләр диеп. Бала-чага үсә, только әни белән әти кулында гына үсә ала. Тегенде монда чыгып йөргән балалар, алар бала була алмый. Алар как второй сорт булып йөриләр, бичаралар. Ә ул менә мужикларга әйтәсе сүз бар, аерылмагыз ул хатыныгыздан. Яратасызмы, яратмыйсызмы, үстерегез балаларыгызны. Хатын-кызга тоже шул ук сүз. Кумасын ул мужигын. Раз ул әйткән икән, ул бергә булган икән, ә ягъни мәсәлән, йоклаган икән шул мужик белән, тот син шул мужикны. Үзеңне ит син аны, әйтмә авыр, авыр сүзләр. Һәр вакытта тагын тынычлык булсын. Шуны гына әйтәсем килә.